Һәр ел сайын туган көннәр каршыласак та, түгәрәк булган нараларның бик дулкынландыргыч һәм кадерле. Бүген шундый күркәм булган үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен Яңа Зимница авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Февзия Мирзажан кызы Богданова каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан котлап, аңа җылы теләкләрен бар якыннары безнең тапшыру аркылы җиткерергә ашыгалар. Беренчеләрдән булып кызы Гөлнара, улы Илдар, балалары Айдар һәм Самир язганнар. Ана хакы, Тәңре хакы диләр. Әйе, тикмә генә әйтелми бу сүзләр. Иң олы дәрәҗәдә бу тормышта газиз әти-әниләр тора. Якыныбыз безнең, күз нурыбыз, әнкәйебез, сөекле әбекәебез, сине 60 яшьлек юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Әгәр хәлебездән килсә, сиңа өзелми торган озын гомер яздырыр идек. Шушы бирелгән гомереңдә без бала аныкларыңның рәхәтен күреп яшәргә язсын сиңа. Кадерлебез, син бу дөньяда һәйкәл куярлык зур хәрефтән ана. Әткәйебез белән 2 балагызны итагатьле итеп тәрбияли алдыгыз. Икебезне дә башлы күзле итеп, олы тормышка бастырып, гаиләләребезне корырга ярдәм иттегез. Әнкәйебез безгә төрле яктан да үрнәк. Ул гади тормышта да, хезмәт юлында да үзен тик камилләштереп яшәде. Аны бар туганнар, дуслар, күршеләр дә хөрмәт итә. Кызганычка каршы аның пар канаты, сөекле әткәйебез якты дөньяны көтмәгәндә ташлап китте. Балалары да читтә булган әнкәйебезгә бик авыр булды. Әмма ул сынмый сыгылмый, безгә күз яшьләрен күрсәтмичә, үз кайгысы белән үзе көрәште дигәндәй. Бүген шөкер Аллага кайткан сайын, безне җылы туган оябызда ачык шат йөзе белән каршылап, хәленнән килгән кадәр ярдәм итеп яши. Бер генә Хыдайдан соралыбыз, бу әле озак шулай булсын. Син исән булсаң, әнкәй, без дә бәхетле булырбыз. Матур итеп яшисең син җирдә, үрнәк син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә амин диеп торсын фәрештә. Күз нурыңны бирдең безнең өчен, йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карагач, безнең өчен бәхет син булгач. Юбилеең белән барыбыз да әниебез, әбиебез, сине котлыйбыз. Бәхет, саулык, күңел тынычлыгы Аллаһыдан сиңа сорыйбыз. Әни дигән сайын күңелебез талпына да күккә омтыла. Әнкәемнең кочагына кергәч бар борчу, кайгылар ынтыла. Әниләрсез якты дөньялар тар, матур көннәр моңсу үтәләр. Әни диеп телгә алган сайын йөрәкләр дә ныграк тибәләр. Газизыбыз, кояш гомере сыман бирсен Раббым озын булганын, сиңа диеп җырлар сайлап куйдык, хөрмәт, рәхмәтләргә тулганын. Кадерле Февзия Мирзажановна, машаллах күз тимәсен, бик тәүфыйклы бала аныклар тәрбияләгәнсез. Бу эшегез өчен 2 дөнья сәгадәтенә ирешегез. Бүгенге бәйрәмегез белән ихластан котлыйбыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Çiçeklerge dingelep maturum dip Әнкәй мине кушып аласың. Чыккан сайын ерак юлларыма дугаларын кылып каласың. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, җылы җилләр булып исәсең. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, җылы җилләр булып исәсең. Nazılarında min sabıyım sinin bugünüde. Kengəşlərin birib yaşa jirdə, Qoyaş bulub balqı күгемdə. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, җылы җилләр булып исәсең. Минем
Şadlık daryaları kişesin, Değmesin dip durmuş salkınları, Жылы жiller bulup isesin. Nay na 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 nay, na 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 nay, nay na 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 na. Ömür yolun bir uzun bulsun, kabul bulsun izigi tilegim. Bala koşun qaytıp qonar üçün, bu sinenke yeşil tiregim. Minim üçün utalar yutasın sen, şadlık daryaları kişesin. Değmesin dip durmuş salkınları, Жылы жiller bulup isesin. Minim üçün utalar yutasın sen, şadlık daryaları kişesin. Değmesin dip durmuş salkınları, Жылы жiller bulup isesin. Bala koşun qaytıp qonar üçün, bu sinenke yeşil tiregim. Тапшыруны дәвам итеп, хөрмәтле Фәвзия апа, якыннарыгыз, кодагыегыз Дамира Кәлимулловна, кодагыз Фәргать Рәшитович, кызлары Гүзәл, тормыш иптәше Бихтияр, балалары Булат һәм Амир, Ульяновск шәһәреннән Гөлнара гаиләсе белән, Гөлия гаиләсе белән дә котларга ашыгалар. Бер туган кардәшебез сыман ук якын булган кодагыебыз, ышанычлы дустыбыз. Юбилееңда сине назлы фәрештә белән чагыштырасыбыз килә. Biz senin yardımчылыгыңны, яхшылыгыңны кадерлибез. Сиңа бу икеләтә әйләнеп кайтуын телибез. Сәламәтлегең белән картлык көннәреңә җит. Көлү өчен сәбәп күп булсын. Ә янәшәңдә бу шатлыкларыңны бүлешә алырдай якыннарың, бала оныкларың, дусларың, күршеләрең булсын иде. Иртәдән кичкә кадәр кәефең үзгәрмәсен, шат күңелле булып кал. Рәхмәт сиңа һәр чак аңлавың өчен. Хыялларың чынга ашсын. Бала оныкларың шатландырып яшәсеннәр. Гомере буе кодагый хакын хаклап яшәгәнең өчен меңләгән саваплар язылсын. Рухи бердәмлек артыннан йөргән аралашу бәйләсен безне. Рәхмәт булганың өчен, гаиләң белән бик якын кешеләр итеп яшәгәнегез өчен. Күңеле алтын кешенең бәйрәме дә күңелле. Көндә үткәрәсе килеп тора туган көнеңне. Туган көндә үзеңне дә мактысы килеп тора. Мактап тормыйк, шәплегеңне барсы да белеп тора. Бәхет көне алып килсен дуасы иртәләрен. Татып яшә дусларыңның, якыннар иркәләген. Шатлыкларың артып торсын, калкып торсын кесәңдә. Бу заманда ул да кирәк нәрсә генә дисәң дә. Шул теләкләрне Худайга җиткереп куйыйк инде. Бакалларга салынганын киптереп куйыйк инде. Кадерле Фәвзия Мирзаҗановна, кодагыйларыгыз сезне нык хөрмәтлиләр һәм моны дәлилләп бүләккә җырда йылдылар. Бәхетле булыгыз. Яшәргә язган икән. Эх, бу гомер дигәннәр, арбасы да шанасы, ныграк итеп тотынасы, шабасы да шабасы. Эх, бу гомер дигәннәр, арбасы да шанасы, şabası da şabası. Yürek şaba tulparatay, aşkına ol koyadır. Yügeningni kız yüregim, kız olama bolsa.
şabası. Uzun bulsun yazsın alle şabarığa, irenilgen indi hazır bora bulsa da şabarığa. Bu ömür diyenler orbası da şanası, nıvrak itti tıtınası, şabası da şabası. Bu ömür diyenler orbası da şanası, nıvrak itti tıtınası, şabası da şabası. Bu ömür diyenler orbası da şanası, şobası da şobası, nıvrak itip tırtınası, şobası da şobası. Fevziya Mirzajanovna Bogdanovani 60 yaşlık юбилейи белән ихластан бүген дуслары. Мәскәү шәһәреннән Фатыма Дрәкибовна, Иске Кулаткадан Аклима Батырбековна да котларга ашыгалар. Ни кадәр гомер тиз уза икән ул дускайлар. Әле яңа гына беребезнең, хәзер инде сине дә шушы матур юбилейңа җиттек, Фәвзия. Билгеле, шук һәм шаян булган кызлар түгел инде бүген. Тик шулай да без бирешмибез. Күрешкән саен рәхәтләнеп көлешеп, күп әйберләрне искә алып сөйләшеп, янәдән яшәреп киткәндәй булабыз шул. Фәвзиябез үзенең акыллы, тырыш, булдыклы булуы белән аерылып торды. Шуңа да аның эшләгән эше дә, төзегән гаиләсе дә үрнәккә куярлык булды. Ике кызы да үзенә ошаган уңган, тырыш, күркле балалар. Оныклары да аның алтын алма кисәкләре. Гомере матур җыр сыман дустыбызның. Бары күзләребез генә тиеп, бәхетен генә югарыдан күпсенмәсеннәр иде. Безнең кадерлебез шикелле дуслар бик сирәктер. Ул кеше хәтере саклаучы, бар эшен уйлап кына, сүзен үлчәп кенә сөйләүче. Аңа нинди вакытта гына мөрәҗәгать итсәң дә ул дөрес, төпле киңәшен таба. Кайсы вакытта гына булса да, төнме, көнме кирәк булса ул ярдәмгә чаба. Фәвзиябез заманадан калышмыйча, аның белән бергә атлап, яшьләр белән дә, үз тиңдәшләре белән дә уртак тел таба ала. Кадерлебез, сиңа чын күңелдән бала оныклар бәхете генә түгел, оныкчалар бәхете татырга да телибез. Бу тормыштан мәгънә, ян һәм тәм табып яшәле. Якыныбызга юбилейга без китердек чәчкәләр. Аны бүген күргән кешеләр бу бик яшь диярләр. 60 яшькә ошамаган, 18дән олырак, 2 тапкыр 30 гына дисәк булыр тулырак. Йөзең чибәр, хылкың күркәм, барысы да сыклана. Бик күпләре якыныбыз синнән үрнәген ала. Алга таба безне бары яшә син шатландырып, тирә-юньгә җылың тарат һәммәсен сокландырып. Хөрмәтле Фәвзия Мирзаҗановна, балачак дусларыгыз юллаган бар теләкләр өчен гашсын. Без дә аларга рәхәтләнеп кушылабыз һәм сезгә бүләккә җыр юллыйбыз. Дуслар белән гомер үтәсе, бар әле бар сезнең белән бәйрәм итәсе. Дуслар кирәк, дуслар терәк тормыш юлында, дуслар белән гөрләп яшәү Ходай кулында. Бәйрәмнәрдә генә түгел дуслар гел кирәк, дуслар кайгы шатлыкларда һәрчак гел терәк. Шын җан дуслар алтыннардан кыйммәт бирәк, алар кайгы шатлыкларда булсын күбрәк.
şadlıqlarda hər şak götürək. Şıncan dostları altınlardan qiymet gübürək. Olar qayğı şadlıqlarda bulsun gübürək. Dostun bulsa kanın artır, dereceğin artır. Şıncan dostlar duan etip seni yaratır. Dostun bulsa şunday bulsun özünden yaxşı. Turmuş yolların üstlerge can dostlar tapşı. Beyrenlerde güne tügül dostlar gül kirek. Dostlar qayğı şadlıqlarda hər şak götürək. Şıncan dostlar altınlardan qiymetli verek. Olar qayğı şadlıqlarda bulsun gübürek. Beyrenlerde güne tügül dostlar gül kirek. Dostlar qayğı şadlıqlarda hər şak götürək. Şıncan dostlar altınlardan qiymetli verek. Olar qayğı şadlıqlarda bulsun gübürek. Gül kirek. Dostlar qayğı şadlıqlarda hər şak götürək. Şıncan dostlar altınlardan qiymetli verek. Olar qayğı şadlıqlarda bulsun gübürek. Beyrenlerde güne tügül dostlar gül kirek. Dostlar qayğı şadlıqlarda hər şak götürək. Şıncan dostlar altınlardan qiymetli verek. Olar qayğı şadlıqlarda bulsun gübürek. Olar qayğı şadlıqlarda bulsun gübürek.